кичеп тасмаларның Әй ягыла янына. Нинди назу әллә инде Телсез калган гармуннар. Әй агылым, кайдасың син, Моң кайдасың, әй туран? Алла мине гармунда, Яшьлегемне сагына. Инде хәзер чит җирләрдә Өзелә үзәкләрем. Алларын алган манам, гөлләрен гөлгә манам. Иртән китә еракларга сөю утында янам. Дулкынланып сулар керә пароход идәненә. Ышанмагыз егетләрнең яратам дигәненә. Вот это да! Ассаламу алейкум, кадерле оныкларым, нәсел дәвамчыларым. Мин, Касим, князь Газим би улы. Сезнең белән тагын бер тапкыр күрешергә насыйп булганга бик шат. Аллаһка мең тапкыр мактау һәм данлы булсын. Сезнең күп булуыгыз, бер-берегезгә кунакка йөрешеп, ярдәмләшеп, тату яшәвегез белән мин бик горурланам. Сезгә әйтер беренче сүзем, васыятем шул булыр. Ислам диненнән аерылмагыз. Дин, ул тәртип, әхлак, әдәп, ике дөнья бәхетенә ирештерүче юл. Бердән-бер Аллаһка ышанып, кушканнарын үтәп, тыйганнарын тыелып яшәгез. Динебезне саклагыз, иманнан аерылмагыз. Икенче сүзем, татар милләтеннән икәнлегегезне онытмагыз. Татарлыкны югалтмагыз. Татар телен кадерләп саклагыз. Балаларга тапшырып калдырыгыз. Туган телен оныткан кеше сайрый белмәгән кош. Өченче сүзем, кемнең нәселендән икәнлегегезне онытмагыз. Сез, Нократ, князьләр нәселе. Заманнар үзгәреп, князь исемен югалтсагыз да, нәселдән килә торган сыйфатларны югалтмагыз. Укымышлы, затлы, тырыш, гадел булып калыгыз. Кайтып күрелер. Валя! Кайттыгызмы, кайттыгызмы? Утырыгыз әйдә, утырыгыз. Чәй эчәбез бергәләп. Лавкагызда ничек хәлләр инде? Аллага шөкер, эшләр бара, товарлар гына азайды инде. Килесе атнада Нижгар ярмаркасына барырга туры килер. Мин, улым, сиңа эш, эшләрне калдырам. Смотри, прогадай. Бараночки, бараночки, свежие Бал, бараночки бал, покупаем. Гусь, петух, жирный, жирный. Гусь, петух, Кызыл мал сата, машина биш тәңкә, кемгә нинди кирәк сайлап алыгыз. Син Госманның оныгы Назир түгелме? Мин булам, ә сез кем? Без баржылар. Минем исемем Сәгыйть. Баржылар синең ситсаларыңны бик мактайлар. Менә, сеңелемә килдем, күлмәккә ситса алырга дип. Менә монысы килешердер аңа. Җәмәгать, җәмәгать, хат килде, хат, патшадан хат килде. Нинди хат, нинди патшадан? Марсу хәзрәт, нәрсә язганнар? Оныттыгызмыни, берничә ел элек патша хәзрәтләреннән Парҗыда җомга үткәрер өчен диеп, Җәмигъ мәчетен төзәргә рөхсәт сорап хат язган идек. Менә җавабы килеп җитте. Ә, истә. Зур мәчет күптән кирәк инде. Җомга намазларын да укырмага булмый инде безнең мәчеттә. Да, ногами держится. Ногами держится, он встает, встает. Илмир хәзрәт, менә бу Касыймовлар җыенының мәгънәсе нәрсәдә менә? Ни өчен бу оештырыла? Әлеге Менә безнең Балезино һәм Глазов районнарында алты татар авылында Касимовлар нигезләгәннәр татар авылларында һәм Касимовлар яшиләр. Инде берсе Пажы Пушинка дигән авыл юк инде, хәзер биш авыл калды хәзер. Һәм иң беренче без бу Касимовлар җыенын 2017 елны үткәргән идек. Аңа хәтле инде безнең ният бар иде, фольклор ансамбльләрен җыеп, ралли фольклор фестивале үткәрергә. Аннары сөйләшә торгачтан, фольклор фестиваленә түгел, тарих белән бәйләп, үзебезнең мондагы татарларның тарихын кешеләргә белгертер, аңлатыр өчен. Һәм шуны фольклор белән бәйләп, бәйрәм формасында үткәреп, фольклор фестивале итеп үткәрергә уйлаштык. Ни өчен кирәк иде бу? Чөнки безнең Касимовлар нәселе, князьләр нәселе, әмма аны күбесе кеше белми. Бу беренчесе. Һәм уйлыйлар иде, без мондагы татарлар, телебез башкачарак бар, әдәби тел түгел. Без удмуртлар, исламны кабул иткән удмуртлар татарлашкан дип инде. Һәм шундый фикер яшәп килә, шуңа күрә безнең телебез дөрес түгел, удмуртлашкан тел дип. Ә дөреслектә безнең телебез кыпчаклар заманасыннан калган борынгы төрки тел. Һәм шуны кешеләргә аңлатыр өчен менә бер майданчык кирәк иде, бөтен халыкны бергә җыеп күрсәтергә. Бу беренчесе иде. Икенчесе, менә безнең авыллар, татарлар зур булган, җирләре җитеп бетмәгән, әз җирләре булган. Һәм халык әйтә иде инде, без удмуртлар җиренә килгәнбез, шуңа күрә җир безгә калмаган дип. Ә дөреслектә тарихта киресенчә булган. Бу Чүпче буендагы җирләр безнең Нократ татарларының җире булган. Аннары инде князьлекне бетергәнче, Нократ князьлеген бетереп, Князьләр титулларын алгачтын, монда килеп удмуртлар утырганнар. Менә бу теге үзеңне килмешәк иттереп хис итүне бетерер өчен. Без монда килмешәк түгел, без монда төп халык дип кешегә күрсәтер өчен шул фестивальне үткәрергә булдык. Аннары инде бу фестивальнең башка максатлары килеп өстәлде. Бу э, теге телне саклау, менә шәҗәрәләр төзүгә күчтек. Э, без барыбыз да бөтен авыллар э, бер нәселдән икәнлеге менә бу шәҗәрәне төздек менә бер кешедән барлыкка килгәнбез дип менә бөтен авылларның уртак бер ни бабайлар дип әйтик инде. Э, аннары бу нигез авылларга нигез салган кешеләрнең э, нәсел дәвамчылары барысы да тагы бер кешегә килеп тоташа дип, һәм без барыбыз да ерак һәм якын туганнар икәнлегебезне күрсәтеп, э, безне бер халыкка бердәм берләштерер өчен шушы фестивальне үткәрдек. Һәм бу беренче тапкыр Кистемдә узган иде, 2017 елда. Аннары инде 18 елны Аю авылында үткәрдек. 19 елны Биктеш дигән бәләкәй генә бетеп бара торган авылның 200 еллыгы итеп башкардык. 2 ел дәвамында үткәрә алмадык пандемия аркасында. Һәм инде менә быел ниһаять өченче тапкырдан инде шул Пажы җирендә үткәрә алдык. Һәм шушы фестивальне үткәргәндә бик файдалы нәрсәләр күрдек. Бу беренчесе инде авылда тора торган, авылларда тора торган халыклар фестивальгә әзерләнәбез дип берләшә башладылар. Чөнки авылда бит инде хәзер тоже урбанизация шикелле әйбер бара. Биек коймалар төзибез дә, күрше белән дә аралашмыйбыз. Ә фестивальгә әзерләнгәндә бәрбер кеше аралаша башлый, уртак максат берләштерә. Һәм шундый нәтиҗә килеп чыктык, бетә торган авылларда да фольклор ансамбльләр барлыкка килде. Һәм милли лидерлар араларында барлыкка килеп чыкты. Һәм бу фольклор ансамбль сәхнәдән җырлау бию белән генә түгел, авыл мәшәкатьләрен дә күмәкләшеп бергә чишү юлында шул менә башлангыч булып китте бу фольклор ансамбльләр. Һәм милли лидерлар безнең хәзер авылдагы бөтен җәмәгать эшлеклеләре җитәкчеләр булып киттеләр. Чөнки лидерсыз бер эш тә бармый бит. Ә монда лидерлар барлыкка килде, әлхәмдүлилләһ. Хәтта менә бетә торган Биктеш авылы, анда теге җәй көне халык кайтып тора, балалар да кайта, оныклар да кайта. Ә кышка 2000 дә менә 19 елда 9 кеше кала иде авылда. Ә сәхнәгә 11 кеше менде фольклор ансамбле. Ягъни читкә киткән Балезинода башка җирдә яшәүчеләр кайтып шул берләшеп фольклор ансамблендә җырлап, алар да аралаша башлады, Аллага шөкер. Әхмәди авылында клуб беткән иде инде. 2017 елда без аларга хәбәр иттек, фестиваль үткәрәбез, килегез безгә дип инде. Алар әйтәләр, без килер идек, фольклор ансамбль юк бит безнең дип. Һәм үзләре җыелышып оештырдылар шуны. Клуб та юк, мәктәп тә юк. Бер мәчет кенә, бөтен җәмгыять менә биналарны бер мәчетне калган иде инде. Һәм шул фольклор ансамбль фәннидә теге фестивальдә катнашып, безгә репетиция ясарга бит урын да кирәк дип, иске мәктәп бинасын сорап дәүләттән, үзләре акча җыеп, шуны ремонтлап, клуб ясап куйдылар, ачтылар. Менә бу да нәтиҗәсе фестивальнең. Һәм э, күрәбез менә килгәндә инде бер-беребезне таныйбыз хәзер авылларда, теге ерак авыллардан, теге 15-20 чакрым ерактагы авыл халкы белән аралашмыйча тордык. Ә монда уже бер-беребезне таный башладык, белә башладык, туганнар икәнлегебезне белдек һәм инде монда бергә җыелышып, чатлашып дип әйтик инде, күрешәбез. Һәм шуның белән милли һәм дини үзаңыбыз да арта. Динне иң беренче максатка куябыз монда. Фестивальне хәләл рәвештә үткәрәбез, аракы сатмыйча, бөтен ризыкларны да хәләл генә әзерлибез. Һәм инде динне сакларга да өндибез. Менә бу князь Касимның васыятен язган вакытта да динне кертмичә калдырмыйбыз. Менә мин хәзрәт кеше, теге вәгазь сөйләгәнне инде Һәрвакытта хәзрәтнең авызыннан вәгазьне кабул итми башлый халык уже, шулай бит, һаман берне сөйләгәч. Ә бу вәгазьне башка төрле юл белән күрсәтсәң сәхнәдә, мин әйтәсе сүзне борынгы бабаебыз Касыйм князь чыгып әйтсә, күңелгә тагы да ныграк сеңә. Менә бүген дә ат белән чыкканда кеше торып басты һәм күбесе әйтә, күз яшьләр чыкты, күңелләр тетрәнә башлады ди. Һәм ул дини сүзләрне әйтсен, милли сүзләрне әйтсен, халыкны васыять итеп чакыра, динне, милләтне сакларга, ул тагы да ныграк күңелгә сеңеп кала. Һәм менә шушында алган дәрт белән без ел дәвамында яшибез. Һәм инде менә ярты ел уздымы, киләсе җыенга әзерләнә башлыйбыз инде. Менә кайсы авыл да үткәрәбез, шул авылның э, тарихын өйрәнә башлыйбыз. Өйрәнелгән булса, ничек аны сәхнәдән күрсәтергә икәнлеген, һәм нәсел шәҗәрәләрен төзүне әзерлибез инде. Һәм менә шулай итеп, һәрбер авылның үзенең нәсел шәҗәрәләре барлыкка килә. Э, халык сәхнәдән авыл тарихын күрә һәм бу э, авыл тарихын күрсәткәндә дә вәгазь формасында бирәбез. Нәрсә дә булса кеше үзенә алып китсен шуннан, үгет нәсихәт алып китсен дип. Телне, динне, милләтне югалтмыйк дип. Менә шул максатыбыз. Менә э, фестивальләрне үткәргәндә тагы бер нәрсәгә тап булдык. Бу э, милли костюмнарның юклыгы. Сер түгел, э, хәзерге авыл клубларында менә 2000 елларның башында әле 10-нчы, 19 елларда да хәтта әле совет заманыннан калган, совет вакытындагы теге завод белән тегелгән стилизация костюмнары. Дөресен генә әйткәндә, менә авыл халкы, шәһәр халкы, татар халкы шул совет заманында теккән күлмәкләрне уйлый иде, менә бу безнең милли киемебез дип. Ул инде очсызрак кына материалдан тегелгән, теге пайеткалар белән, ленталар белән генә бизәлгән. Ә чынбарлыкта асылда э, болар теге э, стилизованный сәхнә костюмнарына, дөреслектә бу милли костюмнар түгел. Бу беренчесе. Э, милли костюмнар безнең зәвыклырак, теге кыйбатрак материалдан тегелгән була инде. Һәм алъяпкыч түгел, чөнки совет заманасында бит инде байлар катламын бетереп, шулар йөрткән милли киемнәрне оныттырып халыкка, крестьян киемен, ягъни пролетариат киеме сәхнәгә мендергәннәр. Һәм ни аяныч, татар халкының милли киеме чиккән алъяпкыч кына булып калган. Камзоллар булса да, стилизованный гына камзоллар. Ә менә бай бархаттан теккән, позумент ленталар белән бизәлгән камзоллар музейларда берәмләп кенә сакланып калган. Һәм без менә шул фестивальне үткәргәндә тагы бер максат куйдык. Ничек тә булса, сәхнәгә менгереп, шул костюмнарны күрсәтеп, дефиле формасында гына булса да, безнең фольклор коллективлар шуннан күреп, үзләренә тектерә башласыннар дип. Бу кыен әйбер, акча таләп итә торган әйбер. Ну, кирәк әйбер монсы. Һәм менә инде Аллага шөкер, э, образецларын таптык, үрнәкләрен борынгы камзолларның. Э, бу ел менә ел дәвамында инде бу фестивальгә әзерләнгәндә камзоллар тектердек. Һәм менә инде Аллага шөкер, Фаюраның клубының уже камзоллары, борынгы шәкелдә төрле камзоллары бар. Бүген шуларны сәхнәдән күрсәттек. Э, хәситә. Менә онытылган әйбер ул хәситә шулай ук менә хатын-кызның теге бизәнү әйберләре белән тегелгән күкрәк бизәнүе. Бу хатын-кыз статусын күрсәтә торган нәрсә. Бу теге гади ярлы крестьян халкы гына түгел, бу затлы нәселдән бай хатын икәнлеге. Һәм э, ислам динендә э, хатын-кыз өйдә бикләнеп утыра торган теге ялчы түгел, ул кунакка барганда да иң кыйбатлы, иң затлы күлмәкләрен, асыл ташлы хәситәләрен киеп, э, үзенең ислам динендә хөрмәтле зат икәнен күрсәтә торган нәрсә. Менә моны да без максат итеп куябыз, шуны кайтарырга. Быел менә дефиледа күрсәттек, киләсе елларда инде бәлки фольклор ансамбльләрдә күрсәтә алырбыз иншалла. шул авыр сүзләре ишетсәгез, үтә кереп җибәрегез. Авыр сүзләр ишетсәгез, үтә кереп җибәрегез. Рәхмәт.